Когда придут сюда, начинаешь стучать. Лайыш районынан Мамаджон Халматов үшін үзіне күрә бір йола бу. Умарталығына келгәч бірінші эш итеп кәстрүл қоға. Шулай кунаққа йөрүче аюны қорқытмақшы була ул. Көндә радио эшләп тора. Урман хуҗасыннан саклану өчен консерва банкалары да элеп куйган. Бу шуялар белән дә алдамакчы була. Тик аю гына сукмагын суытмый. Аю видеокамерага да эләккән Мамаджон Халматовның умарталығына шулай инде бір айлап йөргәли икән. Август башыннан йырткыч 10 ояны туздырып ата. Ночью вообще страшно. Ее лапы посмотрел больше, чем мои лапы. Взрослый. Да, взрослые. Легрәк Лайыш районында улар сирәк очрый ди белгечләр, ләкин соңгы вакытта хәл үзгәрә. Киров өлкәсеннән яисә Мариэлдан күчеп килү ихтималы бар икән. Медведи животные мигрирующие. Аюлар күчеп йөрүче хайваннар, яшәү мәйданнары зур, аларның саны Татарстанда гына түгел, илдә дә арта. Урын җитми башлагач, яңа җирләргә күчәләр. Узган ел су аз булганда елга буйларына балыклар күпләп чыккалады. Шуңа да аюларның эзләре еш очрый иде. Бір ел ішінде Татарстан урманларында яшәүче крен аюлар саны 3 тапкырга арта. Хәзер 80-гә җиткән, узган ел 25 кенә була. Первое издание Красной книги, а это у нас был 95-й год. 1995 елда Татарстанның Кызыл китабында аюлар саны нибары 10-га якын иде. Ул чакта бу сирәктер дип саналган. Хәзер крен аюлар Кызыл китаптан алынды. Аларның төгәл санын ачыклау белән шөгыльләнәбез. Шуннан чыгып, алдагы ау сезонында тиешле карарлар кабул ителәчәк. Аюларның умарталыкларга һөҗүм итү очрагы бу җәйдә берничә тапкыр булды. Балык бистәсе һәм Әгерҗидә шундый хәл күзәтелде. Әйтик, Илдар Әлмиев умарталыгындагы 50 ояның 10-сы эшкә яраксыз хәлгә килә. Урманга кирип келгенде, минем алдан аю бастыра идем. Кычкыртканга ихтибар итмәде. Отларны яндырып, сигналга күрә баскачтан урманга кирип китте. Элегрәк аюлар Әгерҗе, Мамадыш һәм Саба урманнарында еш очраса, хәзер алар Казанга якыная бара. Йырткычны Лаешта, Питрәчтә күрә башлаганнар. Әгәр дә табигатьтә йөргәндә каршыгызга аю килеп чыксам, белгечләр тыныч булырга һәм аюның күзенә карамаска киңәш итә. Алия Сабирова, Искәндәр Гыймалдинов, Гадел Миндубаев, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы.